Devam etemiz, сөйләшәбез. Витаминнар хакында да сүз йөртәбез без бүген. Чөнки күзгә таба бара бит инде. Һава торышына да күз салсаң. Әйе, дуслар, һәм без әйткән идек соңгы арада салкын тидереп авыручылар арта башлаган икән. Шуңа күрә витаминнар кулланырга кирәк. Тик барысын да әлбәттә табиб белән киңәшләшми эчү. Тыела. Әнә бер хәл булган Казанда әле яңа гына укыдың Илнар. Әйтеп үтәле. Димәк, бер ханым үзенең танышы булганмы инде ул, аңламадым мин ул җирен генә, яисә интернетта тапканмы ул, бер косметолог. Үзенең ничек дип әйтәм инде, гамәлләрен, үзенең рекламасын чыгарган бит инде. Бу ханым кызыгып моңа язган. Теге хатын косметолог әйтә икән, менә төрле менә шушы капельница ярдәмендә витаминнар кертәм сезнең организмга, менә шушы авырулардан саклый торган, төрле менә шушындый хәлне яхшырта торган, кәефне күтәрә торган, яшәртеп җибәрә торган. Сөйләшкәннәр, килешкәннәр, теге ханым килгән, икесенә дә куйган, хатынына да, иренә дә. Хатынына ияреп, ире дә барган җәмәгать. Яшәрәм дип, матурланам дип. Косметологка. Үзе килгән косметолог. Куйган. Косметолог өйләренә килгән. Өйләренә килеп, куйган менә шу капельницаларны 8000 акчасын алган да, китеп барган. Шуннан соң кичкә теге ир белән ханымның хәлләре начарланган. Артыграк витамин. Температуралары күтәрелеп киткән. Теге ханым барысы да теге рәтләнгән, ирен хастаханәгә алып киткәннәр. Һәм беләсезме, җәмәгать, ул аларга бернинди дә витамин түгел, махмырдан куя торган капельница куйган булган. Система куйган шундый. Шуңа күрә бернинди дә табиб сертификаты булмаган кешеләргә мөрәҗәгать итмәсәгез иде, үзегезнең сәламәтлегегезгә игътибарлы булсагыз иде дип. Аннары бу теге батлар да бар бит инде. Аларны да теге ишәләр теге кулланалар. Төрле. Кайберләрен табиб үзе язып бирә инде, мәсәлән, шуларны ишсәгез була. Тик берсен дә аларның анализ тапшырмыйча эшәргә ярамый диләр менә хәзер.